Все, трындец. Как раз только хватило на это. Я очень хотел бы, чтобы для всех, во-первых, конечно, для участников и гостей, и хозяевам, чтобы это был праздником. Хочу поблагодарить, что все команды, которые отозвались, которые приехали, несмотря на расстояние, несмотря на какие-то проблемы, самое главное, доехали хорошо. Хорошо начать, продолжить и, надеюсь, дойдем до красивого финала. Yatmayın diyor, ayağını tutup yatarsan. Uşak! Koy biraz hadi. Tamam, давай. Koy biraz. O молодец. Uf, elim kaldı yine. Төп мақсатларының бірісі әлбәттә ауыл спорты, ауылдағы балалар язмышы. Дөресен әйткәндә бар кайдандыр үзәктән читкәрәк киткән сайын ул онытыла. Тәрбия ягы да, спорт ягы да, шуннан дөресен әйткәндә теге спорт җиһазлары ягы да бит инде төрле яктан матди яклар да авырлаша бара. Шуннан да бәлки килеп чыккан идея инде бу. Идеяны авылдашларым үзе тәкъдим иткәннәр, шул идеяны хуплап алып, менә 4нче ел рәттән инде шушы турнирны үткәрәбез. Кайдадыр еракта булган районда, районның бер авылында, бер гади гына бер авылында әлбәттә зур бәйрәм, зур вакыйга. Чөнки көн бәйрәмнәр күп дип мактанып, шатланып булмый. Эш гомергә авыл хуҗалыгы кешеләре өчен, мәктәп өчен дә, мәктәп балалары өчен дә көндә мондый бәйрәмнәр, зур бәйрәмнәр була дип әйтеп булмый. Ул вакыйга булды дип уйлыйм. Бәйрәм төсе булды, көн матур булды. Шунысы, менә Ходай Тәгаләгә рәхмәт. Тирә-якта бүтән җирдә яңгыр яуганда, минем Кәркәлә авылында шушы көнне кояш булды. Менә ничек аңлап бетергә. Шушы балалар хакына булгандыр дип уйлыйм. Киләчәктә уйлар бар. Эшләр бар, үзгәртәсе, җитмәгән җирләрне җиткерәсе бар, эш җитәрлек, шул эшләрне башкарып чыгарга Ходай Тәгалә ярдәм итсен. Бүген ярдәм иткән кебек. Итак, пас Айдару Галимову. Айдар Галимов решает идти сам, отдает пас, игрок под номером 10, удар, ну что? Молодой неопытный игрок под номером 10 ошибается. Ну что же, смотрите, удар опять, пас, удар и мимо, к сожалению. А в это время пока команда играет. Тоже поворотом. Мимо, к сожалению.